Сәгыйть абый, ассаламу алейкум, тагын бер тапкыр. Менә сез бик акыллы кеше инде, сезнең киңәшләрегезгә без мохтаҗ. Менә татар кешеләре хәзер үзләренең менә Чеченнарда бар родовые башни, родовые кладбища. Мәскәүдән урыслар киләләр дә зур суммалар предлагайттылар чеченнарга. Сатыгыз әле безгә, аларның природалары матур, нәрсәләре матур. Алар әйтәләр, бер капчык акча күтәреп киләләр Мәскәүдән байлар. Алар әйтә, мы родовые земли не продаем. Безнең татар мыскылга калды бит инде. Ата-ана җиренә хәзер кадер хөрмәт бетте. Саталар да җибәрә, акча дисәң күзе тона безнең татарның. Менә безнең татар районнарында да татарлар җирләрен әрмәннәргә саттылар. Хәзер все безвозвратно ул әрмән җире булды. Аларны мәңге чыгара алмыйсың хәзер, только сугыш белән генә чыгарып булыр. Сез нәрсә әйтәсез менә бу турыда? Нәрсә әйтим инде, конечно, бу җирнең крестьянның бердән-бер байлыгы иде ул җир. Әйе. Аны мин бер генә пример китерәм тормышта үзләренә дә сөйләдем. Крестьян ул сыерын сатырга тиеш түгел, сыерның сетен генә сатырга тиеш ул. Ох, акыллы, ох акыллы. Мин шулай дип карыйм. Әйе. Менә бабайлар сугышып алган җирендә акчага саткан кешене мин эш тиен аның хакы. Рәхмәт. Сыер сатылмый, сыерның сөте генә сатыла. Җир сатылмый, җирдән алынган урожай гына. Җир гел ул кормилица. Все, рәхмәт.